Karbır kışının indi bizim sanpim bu işe bile şola kanalizasyonu işle ve gribno yamı deyip atalı indi oruşa. Anı bitani rekiltip, karsalarını zilivat iltip, karbır kışı da işle indi. Uzak kanalizasyonu yok deyip yuvantık sunan aul yerinde problemi yasamıyorlar. Etik layışının державina dağı 294 kujalıqının bu arasında da sıyı kaldıkları için çıkır var. Tulğan sayın rayon üzerinden maşina şakırtıp duralar. Bik tugu, kup tugu anda 1000'den artıp, 2000'e yakın indi şulay. Bırak gitken gel. Beyesi koydadır 1000, koydadır 10000 de bulurğa mümkin. Sıyık kaldıklarını alıp kituşi şahsi işmekar sumını özü bilgili. Mındı tır kaldığı için tügel beye de olarının koyda tügülürge tiyişlige de zakunda yazılmağandı deputatlar. Şuna sıyık kaldıklarını şıgaru için tertip kes olurğa təqdim iteler. Şul haqta Rossiya hükümetine müracaat hazırlene. Rosstat məqlumatları boyunca Tatarstanda bütün turaq fondının 70%-ına özəkləşdirilgən kanalizasiyaya tutaşqan. Oğullarda bu kursetkiş 22%-ına. Demek oğulda yaşayışı her kişi yuvantıq suların nişik tügürge ikenini özü halite. Kim yerdeminde, koya hem nişe sumğa ikeni bu meseleler kilenmi. Bugün biz kendi bu sıyık atıqlarla anın tarifi bitimde yok. Ol bugün biz kendi hükümet tarafından regulyat etilmi. Onda dağavarını siz bine şayfırıqa köp müdürüysiz, o şunlara tarif bula. Вот көп мәгә машинаны ялгыйсыз, шуның хәдисе акчасын түлисез. Как раз шу хат нигезендә без безнең үз сайт сырый федераль күләмдә аны тариф тәртибенә кертергә. Тагын бер сорау шүпнең хуҗасы юк. Хәзер аны чыгарып аткан җирдән махсус машина алып китми икән. Шүп шул җир хуҗасыныкы. Бу очракта идарәче ишма яки район авыл җирнеке булып санала. Ләкин аларның чыгарырга мөмкинлеге юк. Депутатлар бу җаваплылыкны түгел билгеләргә тәкъдим итә. Шүпшор реформасы дегенде халык шот фактурны һәм контейнер мәйданнарына күрә, ә без тариф буенча җыелган акчаның тулысынча нәрсәгә тотылуын белергә телибез. Әлегә закон төбәк операторына моны күрсәтмәскә рөхсәт бирә, ә белгечләр анда зур инвестиция мөмкинлекләре бар дип саный. Ул сумманы, мисал өчен, контейнерлар алырга тотып булыр иде. Дөрес тәкъдим итә, дөрес. Мусор буенча да күп эшләр кирәк. Мусорның менә акчасы бәясенә иткәне барсы да ни ашык булырга тиеш, без белергә тиеш, нинди акча кая киткән, менә шунсын. Татарстан депутатлары тарафыннан 9 бүлектен торган үзгәреш тәкъдим ителә. Мусорны реформа бик нык, бик каты дип әйттек. Без аны федераль үзәктән һәм хәзер күрәбез, бәясе күбрәк, шүбедә күбрәк хәзер сораулар бик күп. Эшләп җиткерә алмый менә бу хәзер реформа. Һәм менә үзебезнең тәкъдимнәрне бөтенесен җыеп, экспертлар белән без менә җибәрәбез. Мәскәүдә федераль үзәктә аларны карагачтын без яңа үзгәрешләр канунга кертәчәк. Реформа өчен җаваплылар Мәскәүдә генә булырга тиеш түгел дип белгечләр. Баш каладан торып, ерактагы авылдан чүп чыгаруны хәл итеп булмый. Төбәкләргә өлешчә булса да, хукук кирәк диләр. Рания Абдрахманова, Гөлназ Сәйфетдинова, Рәмзил Гарипов, Ләйсән Сәйтова, Яңа ғасыр каналы.